kütme, hin kütme. Mening artimdan din odam barding tik men dini qaldırdım aliflarda yo'g'aldim maturim deb hini gul yuritdim aldanım yaş yuragimda muhabbat qayda bo'ldi Hining artimdan men uzoq bordim tik hin meni qoldirding nega kelmading maturam tik meni gul yuritding aldanim yash yuragimda muhabbat qayda bo'ldi yillar o'tar men ketam hin kütme yillar o'tar men ketam hin kütme Мин диджей Фатих. Her шаршамбы һәм йома 21 сәгатьтә Ватан лайв тапшыруында көтеп калам. Үзегезнең хоралдарыгызны туры эфирда бирә аласыз. Ватан радиоһында Башкортостандың баш калаһында 21 сәгать. Һез Ватан интернет радион тыңлайсыз. Hürmetli duganlar, эфирда Ватан лайв тапшыруы. Her шаршамбы һәм йома 21 сәгатьтә үзегезнең хоралдарыгызны туры эфирда бирә аласыз. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле достар, һез Ватан интернет радиоһын тыңлайсыз. Бүген бездә кунакта Башкорт эстрадаһының иң текә рэперы МС Баш, хөрмәтле достар. МС Баш, сәлам. Сәлам. Хәлдәрең нисек? Аллаһка шөкер, яхшы гына. Рәхмәт. Аха. Зур рәхмәт. Беренчедән безгә ошо айтып кунакка килгәнегез өчен. Әлеге мәлдә МС Баш трансляцияны таба алмай ултыра. Таптым, куйдым моны. Тапкан һәм куйган. Хөрмәтле достар, без инде туры эфирда эшләйбез. WhatsApp хандары 919-619-4641 хандары. Иң кызыклы һорауга Ватан интернет радиога Россия 1 телеканалы һезгә бүләк әзерләгән. Һорауыгызны без көтеп калабыз. Иң яхшы һорауга, иң кызыклы һорауга без инде кинога бүләктәр бүләк итәсәкбез. Һәм дә инде әгәр дә Заһидтың кулында ниндәйдер бүләк булһа, махсус бүләк итер дигән өметтә каламын. Алла бирһә, бар әлбәттә бар. Заһид, һиңә тиздән тагы 18. Алла бирһә. Алла бирһә тагы 18. Тулды. Айт. Шаяртам. Мен 29 март тула бит. 29. Хәзер мен уже 12 түгел. Аха. Был хакта һин әйткем килә зур гына тур үткәргә йөрисең. Зур, ну бик дурдан түгел, үзем күптән хагынып йөргән урындарга барып бер рекордда касып куясакмын. Бу Сибай, Белорет, Бөрьян. Һәм әлбәттә Өфе утларында клуб 11дә үземнең ел һайын юлга әйләнгән туган күнемә багышланган сара үткәргә инде бер имәлек. Аха, аңлашылды. Димәк, был сарага Өфөнең генә яшьтәре түгел, Өфе генә яшьтәре түгел, Заурали яшьтәре килә ала. Әлбәттә, үзебезнең күпләп концертларда килгән хораган, безне сакырып торган яшьтәр килеп рәхәтләнеп күңел асып, быел әйтәм бит инде Бөрьян минем туган як. Туган ягым, Белорет икенче туган ягым, чөнки мен анда так нисә. 6 класстан алып мин 11 класска киттем. Белоретта укыдым, яшәдем шул вакытта һәм Мин исләвем буенча икенче туган ягым Белорет. Белорет гимназиясында укыдың. Лицей интернаты. Лицей интернатында, Башкорт лицей интернатында укып үттең. Тап шул мәлдә һин инсан менән таныштың. Мен иҗатташ дустым. Әлбәттә, моны МС Баш тигәстә беренче нимә минем башка инә? Ул әлбәттә һезнең дуслар дигән йырыгыз бик популяр йыр булды бит инде. Хәзерге мәлдә һез инсан менән аралашагызмы? Әлбәттә без аралашып торабыз. Еш кына язышып торабыз, хәлләрне белешеп, бер-беребезне иҗади емештәр белән яңа куандырып торабыз. Бер-береннән бүлешәбез, кемнең фикерләрдә алышабыз яңа күк. Әлеге мәлдә һин орсык күк ултыраң, безне бит радио тигәстә безне күрәләр, безне Мен вообще камера турында онытам да коям. Әйткәндәй, шуны онытмас өчен үземнең
телефондан Инстаграмга тура эфирга куй. Мына карале, телефонга куя торган безнең махсуслаштырылган шунда куйһаң һәйбәт булыр дип уйлыйм. Заһид. Сер булмаһа. Син касан кәләш алам? Ой. Хатих интегеней, шундай. Бүгенге вакытта миңа һәрбер икенче кеше хораган хорауды берип куйдың исендә. Чөнки бөтәһен дә кызыккандыра. Менә, мәсәлән, мин уйлыйм, безнең радио тыңлаучылар да буга нык кызыкканып бу хорауды көтеп калалар дип уйлыйм. Һин кәләш алаңмы вообще дигән бак. Һин быел түгел инде. Бөтенләй кәләш алаңмы? Бармы планда? Әлбәттә, аласакмын. Мин ошо яшемде көткәйнем. Ошо менә нисәнче тапкыр 12 тула, шуны көткәйнем. Быелна нисәнче тапкыр. Һәм ошо минең өчен теге түбә такта дип әйтик микән, шундайрактыр бәлки. Шуга менә минең 1 ел вакытым бар. Тагын бер 12 тулмас бурын, уже килә ел 19 туласак бит инде. Чөнки 12-нең лимиты бетте. Шуга 19 тулмас бурын, Алла бирһә, берәмә хәстәрләргә ине, гашык булыргамы, Мин быганык ышанып йитмәйм, чөнки хәзер һинең башлана МСБашка яна 9 дип концертлар. 1 ел, 2нче ел, 3нче ел. Әлбәттә бар. Рус әйткәндә предпосылкалар. Һин love story снимать иткәнең шикелле. Буны love story дип аңларга буламы? Физалия манерыгызда. Сынында күптән минең шундай идея бар ине. Бер йырга матур гына love story төшерергә. Кәләш алмаенса. Юк инде, бу бунда сында хистәрнең нескәлеген күрһәтеп, безнең табигатьнең шулай ук Башкортстан матурлыгын күрһәтеп, сагалдырып, һәм бер матур гына иркә генә хүзләр булган, хүзләре туры килгән, шундай love storyга бер йырга шул төшерергә дигән ният мен күптән янайным. Һәм сында ул вакытта без как раз Әбиәли районында гастрольдәрдә идек. Тимур менән шылтыратыштык да, мәйтәм, хылуына кызыбыз бар, love story төшерергә, без уның күптән дустар. Анимага төшермәскә Тимур мөмкинлеген булса, әйдә юлын төшә, тиз генә капыл гына эшләп ташлайык. Без Әбиәли ягында булганда дигән идея килделәр, Тимур менән бәйләнешкә индек һәм капыл-капылга килеп чыкты. Сында ул иртәнге таңгы 4тән алып төшкә тиклем төшерелгән клип. Димәк, бу клип тиз генә барлыкка килде. Бу анда фантазия итеп берендәй сценарий яки тагын бер сюжет дип прям уйланып тора торган түгел, чөнки әйтәм бит, ошо безнең видео язмалары булган хистәрде күрһәтергә маташкан видеолары мөгаен гына хәлдәр бөтә һәмәндә булалар, бөтә гашыктар менән шуны күрһәтеп килгән салдыгы. Мөгаен безнең килеп сыккандыр. Юк, килеп сыккан, чөнки минең өчен бу клип беренчедән нонсенс булды. Чөнки бу минең өчен мин ысында уйланым, Заһид кәләш алырга йөри икән дип. Заһид һиңа монда WhatsApp андарында һорау килеп иткән, Заһид беренче мөхәббәтең турында һөйләп үт әле. Касан, кем ул, нисә ел аралаштыгыз дигән. Бик кызыклы һорау. Беренче мөхәббәт. Мин ысында беренче мөхәббәтте, бәлки ояттыр эфирдә әйтү, ул кем менән беренче тапкыр үшеп карау, шул минең ысында беренче мөхәббәт дип уйлыйм. Ул булды инде минең 9нчы класста. Ого. Ул минең бер ел тирәһе, бәлки бер. Уку елы менә мәсәлән, 9 аймында, 8 аймы шул арала, шул осырда булды. Һәм бик шундай хисле итеп күңел ятып калган. Исеме? Юк, монда бит бул һорауды мин һорамайм, безнең радио тыңлаучылар һорай. Кем ул дигән? Классташым. Классташы. Юк, аңлашылды. Әлбәттә мин уйлап утырам, провокационный һораулар биргәме, юк микән дип. Бир, кызыграк булыр. Менә Заһид, һинең юнәлешең, иҗатта юнәлешең. Хәзер һинең иҗаттагы
Ну, алып карайык инде. Рэп стилендә күп кешеләр йырлап танылу алды, кемдердер югалды, кемдер уңыш уңышка килә алманы инде. Менә һинең ниндәй сер? Сер нимәлә? Һин нисек 10 ел буе башкорт эстрадаһын гел үзеңнең йырларың менән дәртләндереп, ямьләндереп торам. Ескең 10 ел буена пайрат 12 тула алтын. Әйе. Белмәйм сер нимәлә. Бунда хорады биргәндәре бар әлбәттә. Сында мин ижадымды бөтенләй икенче төрле башладым. Мин үзем йондоз, популяр булырга дигән ният белән, теләк белән башламадым ижадымды. Мин бөтенләй үзебезнең менә Башкортстанда башкорт эстрадаһына инде яңалык кертергә уйлаган. Яңалык индереп, инде юнәлеш индереп, шуны таратырга, сәсергә һәм популяр итәргә дип тырыштым. Һәм менә шуның белән параллельно бәлки шул тырышлыгым аркасында үземә популярлык килгәндер. Йылдар буе тырышу үзенең хезмәтенә китерә дип уйлыйм. Заһид монда һиңа һорау килгән. Заһид, намаз укыйһыңмы? Ынтылыш булдымы дип сорагандар. Намаз сында тура эфирда вообще кешенә ондай һорау биргә ярамай. Бирегә ярамай. Бу чөнки шәхси Сында мин дингә ыңгай карайм. Мин Аллага ышанам, Аллаһ Тәгаләгә. Һәм вакытында ярай, хорау биргәннәр, җаваплы алгандар. Бөтәһенә булалар, бәлки бөтәһенә булмайдыр. Но мин әйткем килә. Мин 5 намазга почти барып беттем. Һәм кайһылыр урында мин әдрәк хындым дип әйтик, русча әйткәндә, руслан туры тәрҗемә итеп. Һәм шулайрак килеп сыкты, әлеге вакытта әдрәк бәлки сакмадашкандыр. Но ни бу хала, мин үземнең динди ислам дип халайм һәм Аллаһ Тәгаләгә ышанам һәм дугалар кылам, сүрәләр укыйм. Шулай. Аллага шөкер. Бында безгә Дина Сафинага Лянторга килегез дигән. Алмаз шуга кушыла, Лянторга мин скоро поеду дигән, тимәк. Ней, сында безнең Сибирь яктарында күп Норильск, Лянтор, Нижневартовск, шулук булган Уренгой, Ханты-Мансийсктан күп яталар. Мин барганым бар 2 тапкырмы, 3 тапкырмы Сартымга һәм Сургутка һәм башка урыннарда күп көткәннәрен беләмен. Оештыручылар менән ошо бул юлы барганда матур итеп һөйләшеп карармын. Әгәр дә бул ошо 2 калала нөктәлә оештырган егетләрнең ошо менә теләк белдергән урыннарда килеп сыкмай икән, шул ук Лянтор, Норильск, Нижневартовск, Нефтеюганск. Димәк, үзем башка айрым оештырусы табып, Алла бирһә, ошо әлеге атаган калаларга килеп концертымды куясакмын. Әлеге вакытта чөнки мин Рексерсисеем яңы ижад емештәре әзерләп ятам, күстәнәстәр Аллага шөкер, Алла бирһә, ошо концертларда берничәһен ишеттердәр. Улар бик үзенчәлекле һәм буга тиклем минең сыккан йырдырга бөтенләй охшамагандар. Шуга кемдергә кызык, Алла бирһә, премьера минең концертларда тыңлай ишетә аласыз. Менә һин һөләй генә башланың Лянтор, Сургут турында. Монда безгә тагыла бер сәлам килеп итте. Һаумыгыз МС Баш. Сургутка килһәң, Сыртымга килһәң, Лянторга килеп тә сыкмайһың. Килеп сыгыгыз Лянторга дип әйтеп торам бит менә шунтыгы менә әлегә җавап та әйттем. Тагыла бер һорау килгән, гастрольләр вакытында булган иң кызыклы мажаралы хәлләреңне һөләп үтәң ине дип сорагандар. Менә шул сында күп мажаралы хәлләр булып тора. Менә именно шул хорауды иң яңгырата, менә ул радиоларны кайда булһа шулай дип хоралар, капылгына искә төшмәй дә куя. Ну, күп төрле хәлләр булды. Сында мәсәлән, бер концерттан икенче концертка күчәһең ди. Бер көндә 100-200 километрга кайберендә була инде. Без Башкортстан көньягында йөреп, төньяк алсып киткән булды бер көн өстендә. Һәм шул вакытта икенче концертка килеп, һин иң мөһим, мәсәлән, ноутбуктың блок питания онтып китәһең. Яки тагын бер шундый иң кирәкле переходникты онтып китәһең. Ул авылда, ул вакытта уны табу мөмкинлеге юк. Шундайрак хәлдер булганы бар. Мәсәлән, булганы бар, бер төндә Салат районында концерт куеп, икенче көненә төшкелек Өфөлә туйда булып, кискә карай 7лә
Ең сорайында туйда булып, кемдер географияны белә, картаны бәлки күз алдына килтерәләр һәм кискә шул ук көндө сәгать төнге 1-дә Кыйгы районының иң осына Абзай авылына барып итеп шунда концерт кую, мәсәлән, шундай хәлдә дә булганы бар. Да, һәйбәт. Бында безгә бәйләнештә селтәрендә язалар. МС Баш Әлфия классында иҫләйһеңме дип сорагандар. Әлбиттә, Әлфия сәлам, ул Өфөлә тора шикелле. Яңлышмасам күсеп китмәгән. Юк, бит һорауды биргән бит Айгиз Фаткуллин. Айгиз Фаткуллин. Сәлам, Айгиз Фаткуллин. Захид иҫләй, Әлфия классташым. Сәлам, диджей Фатих, почему интернет-радио Ватан трансляцию нельзя посмотреть дип сорагандар. Кызык, чөнки бездә әлеге мәлдә типичный башкорттан Юк, ул группаларда мин үземнең ВКонтакте минең стенага, диварга инһәгез, плейга басагыз, уны һуңлап карыйлыгыз һәм алган, по-моему, матати блокын һуң карый башлай. Юк, ул Онлайн барам. лайв форматында бара ул. Значит, онлайн. Трансляция беткәндән һуң һез аны карайлагыз, ул хакланып каласак. Сәлам, зур итеп егеттәр дигән йен сурага килеп сыгыгыз дип Азамат Кадыров һинән һорай. Алла бирһә, менә ошо яңа программаны тулыгыз әзерләп беткәс, мин зур гастрольләргә сыгасакмын, касан икәнен пока әйтә алмыйм, чөнки сифатлы программа әзерләргә уйлайм. Әйткәндәй, 1-2-3 ел элек Захид һин башкорт эстрадаһында иң күп гастрольгә сыккан артистларның береһе инең. Әйе. 2-3 ел элек кенә. Менә һуңгы елларда менә сыкканың шуның сәбәбе ниндә? Нимәлә? Ысында мин был һорауга җавап биргәнем бар. Мин үзем искусственно шундай әйтәйек. Был ошондай хәлдә булдырдым. Беренчедән, әдрәк ердан ялтып алгы килә ине. Әдрәк эстрадага ситтән карагы килә ине. Үзебезнең ниндидер анализлар эшләргә, үземнең иҗатыма, үземнең нимә кирәк, нимә итешмәй, нимәкә үстәргә дигән күк. Төрле шундай үземә анализ курып, үз өстендә алып эшләп, яңыса хулыш белән, яңы дәрт белән, дәрт-дарман белән тотынырга дип уйлаганым күптән һәм Мына 200 ел әйтмешләр үтеп тә китте. Ну, шулай да, шуга карамастан зур юл булган. Яги гастрольләргә барыбер сыктым, кайда көтәләр, шул җирдә барып үземнең концертларны куеп тордым. Һәм шулай ук был битендә нык авырлык килтермәй, мәсәлән, туйдырга сакырхалар. Бер юбилей булганмы, ул булган сыгарлыш выпускникларның киселәренә йөреп, уларды килеп котлап, үземнең иҗатымды бүләк итеп тордым. Һәм ундай мөмкинлек быел да бар. Быелгы елда Алла бирһә, зур гастрольләргә сыкмас бурын программа өстендә эшләгәндә, шул ук ял көндәрендә мөмкинлек буласак, туйдарда барып, сарларга барып, шул катнашып, котлап, дәртләндереп китергә. Ният бар инде. Бездә Сахалиндан да тыңлайдар. Сахалинга касан килеп сыгам дип карагандар. Сахалин сәлам. Ой. Мурманскта көтәләр, Сахалинда күптән язып көтәләр. Мәскәүгә килеп язгандар. Мәскәүдә Алла бирһә, былтыргы кебек бер июнь башы, майдагы Алла бирһә. Май-июнь айында Хайбуллалла көтәбез дип карагандар. Концерт булмаймы дип Дина Сафина сораган. Бәлки берәй шулык корпоративмы, шулык бәлки берәй майданда, площадьта берәй концерт булып сакырхалар, килеп сыгасак малы бирә. Бында һинән райдар вәт әй төркеменә сәлам yetkirәле дигән. Сәлам һезгә, вәт әй. Вәт әй дигән. Так, безгә WhatsApp хандарына ла сәламдар килә. Захид агай, һез кайһы уку йортында белем алдыгыз? Әлеге вакытта иҗаттан башка нимә менән шөгыльләнәгез? Айына күпме акча эшләйһегез? Сер булмаһа, һез күпме в рублях дигән. Суш өсөн алаһыгыз дигән. Бик һәйбәт сораулар килә. Так, күпме акча эшләйһең шуннан? Беренчеһе булды. Кайһы уку йортында белем алдыгыз? Сәнгать Өфө сәнгать училищесында, Курай классында, Башкортстан халык артисты Ришат Рахимовта укыным Курайсыга. Һәм Башкорт дәүләт университетында, философия социология факультетында мәдәният өлкәһендә итәкчелек итү һәм дә реклама дип әйтәйек. Өлкәһендә укыдым.
Аңлашылды. Киттек артаба. Бында әлеге вакытта иҗаттан башка нимә менән шөгыльләнәгез? Әйтеп үткәнем, үземнең шәхси ягын карап алдым. Һәр Аллага шөкер, Өфелә фатир снимать итмәйм. Кешенең фатирына түләмәй, кала ситендә өй алып, шунда яшәп ятамын. Кыш көнне кар күрәм. Димәк, һин үзеңнең шәхси йортыңа күстең. Әйе. Һез котлайым һине ысын күңелдән. Шуңа һәр мин салаваткага һирәк күренәм. Элек күп күренә торганым. Хагынып килә әйтә торган. Так, сер булмаһа. Айына күп максат эшләйм дип торган. Ысын ханаганым юк, белмәйм. Ысынында һәрбер иҗат кешеһенең Мына кызларга ул кирәкме, әлбәттә, уны әйтү. Үзем дошманыма һәр Үзеңә банда радиога килеп дошмандар табып кире реакцияларын тудыру булыр, бәлки ябымны шуга карамастан һәрбер иҗат кешеһе ул бер вакытта стабильны акса эш хакы эшләмәй. Чөнки һин бер көндә 3 концерт бирә алаһың, яки 3 көндә бер концерт бирә алаһың. Яки минем күп 200 ел ял дип тала алаһың. Теләсә булырга мөмкин. Сыгыш өчен ничә максат алагыз дип торгандар. Төрлесе менә шул корпоратив булганмы һәм алыклыгына карап 15-тән башлана. 15 сумдан һәм артабан. Нык якындарга, таныштырга, классташтарыма, дусларыма, тугандарыма әлбәттә шәхси скидкалар, ташламалар бар. Бында безгә Азиз яза, сәлам, 21 апрель бөтәһелә фильмы дип торган. Әлбәттә 21 апрель Өфе уттарында клуб 11-дә минем туган көнгә багышланган пати. Кемдер бында килгәне бар беләләр. Был кисә нисегрәк үткәнен һәм онда нисек күңелле буласагын беләләр. Кемдер буга тиктем булмагандар һәм быел бәлки беренче курска укырга ингәндәрдер. Бәлки былтыр беренчесен бөтәләр дә 18-дәре тулмаган булһа, вәт килегез, күрегез, күңел асыгыз, йырлагыз, бәйгез безнең белән бер тулкында булыгыз һәм шул вакытта аңларыгыз. Нисек итеп үтә был кисәләр. Сәлам Башкортстан, Захид, берәй йыр бергә яздырайык әле дип безгә харап язгандар. Никнейм? Псевдоним бармы? Псевдоним белмәйм. Әгәр дә һезнең псевдоним бар икән, 89-да һикән 05129. Әйткәндәй, концерт турында. Әдер көйләп үтәйем. Концерт. Күрүгезсә, афишлар бар интернетта, Instagram, ВКонтакте сайтларында һәм Facebookта. Нимә әйткем килә? Концерт буласак, минең буга тиклем төрле елларда язган иң популяр дип табылган йырларды чыгарасакмын һәм әлбәттә берничә яңа күстәнәстә көтәсәк. Һәм әлбәттә шулай ук мин иҗатташ дуслар үзләренең иң йырларын бүләк итеп дәртләндерәсәк. Наил башта алтанга тиклем бәйтәсәк. Алла бирһә, афишла булгандан тыш күп кенә иҗатташ дусларым килеп шулай ук йырларын башкарыр, сезгә бүләк итер дип ышанамын, беләмен, хәтта обещать дип биргәннәр бар. Улар арасында афишага куеп өлгермә һәм дә Айгөл Аминева мәсәлән буласак, шулай ук нимә әйткәнгә был концертка билеттар инү урында һатласак. Но без уйлап, кемдер ажиотаж туган хәлдә шунда торгы килмәй икән, уларның мөмкинлеге бар. Иртәгә Алла буйырһа, без ханы сикләнгән 100-150 генә билетты алдан һатасакбыз. Әллә 150-200 шуга кемдердән шундай теләге бар, толпа сиратында тормаска һәм үзләренә гарантиялы рәвештә шул кисәгә эләгем дип үзләренә уйлаглары килә. Минең шәхси битемә ВКонтакте инеп диварда карап, мәгълүматты шу билетларда алалар алдан. Һәм шулай ук берничә концерт итералдан берничә көн мин билетлар уйнатсакмын. Шулай ук иртәгә старт ала безнең репостар конкурсы.
Кадимге репост эшләгез һәм безнең рандом рәвештә иңүсенә хайлайбыз уларга. Автоматик рәвештә инде. Автоматик рәвештә рандом хайлайсак һәм ике сакыр кагыды уларга бүләк итсәк без. Заһид, Карпованы һау басманымы дип һорайдар бу. Карпованы сит ягынан зур елга акты, бер 3 көн һәм әле кайтты. Аха. Рәхмәт хәстәрләвегезгә. Мына күз алып үтәйек, безгә бәйләнеш тәсилләрендә язалар. Сәлам Заһид Ырымбурдан. Сәлам, эфир хәерле сәгатьтә дигән баймактала көтәбез. Афарин котлайым Заһид дигән. Алина Гайсина белән һорай, 6нчы курстар барга буламы дигән. Киттек артабан. Әйткәндәй, 6нчы курстар, хоть 7нчы курс укыды, хоть аспирантураны битеп барады һәм һезнең докторский атлаганы, һез профессор буласыз, һез монда килә аласыз. Чөнки мына мин карап барам, күзәтеп барам статистиканы, үземнең тыңлаучыларымның, минем җатты үдитүчеләрнең һәм уларның 82% ул 18 яшьтән 42 яшькә тиклем. Аха. Һәм уларның 12-дән 34-ка тиклеме. Мисалы ул 50 буха 30 вот как раз олырактар. Димәк, гаиләгезне алдан хәстәрләп, балаларыгызны кайнагызгамы, бер кодасагызгамы, яки күчләрегезгәме калдырып турып, рәхәтләнеп килеп, күңеләсеп Кайта аласыз. Әлбәттә. Баймак районы 2нче Ыткыл авылына касан киләгез дигән. Сәлам Заһид Хунафин, МС Баш әйдә Хайбулла районы Бәләкәй Арыслан 2нчеләй Вәзәм авылында һезне көтеп калабыз дигәннәр. Рәхмәт сакыруларыгызга. Сәлам Заһид, бик һинең өсөн шатмын, уңыштар теләйм дип безгә Арсен Каримов язып ебәргән. Безгә һораулар килә. Элекке Акъярда концертыгыз бик нык охшанып дигән. Элекке ел, гафу итегез, элекке ел Акъярда концертыгыз бик нык охшанып дип безгә Дина Сафина язып ебәргән. Сәлам зур Сургут калаһыннан. Һорауларым МС Башка исеменә логотип кәрәк булга ниндәй булыр ине ул дигән. Логотип сынында бар ул, тик ул бигрәк рухи яктан бай итеп эшләнгән. Сынында мин тидән үзгәртәсәкмен, әдрәк ябайрак, кешегә аңлаешлы, нык фәлсәфәви булмаган логотип Алла бирһә булдыргайны һәм ошо уймран тидән конкурста буласак. Аха. Иң яхшы логотип уйлап табусыга без 5000 бүләк итәсәк бит Алла бирһә. Ысын что ли? Әйе. Опа. Охшаһа, әгәр мин Был конкурста мотлак катнашырга кирәк, чөнки мин үзем әле кызыксынып киттем. Бу 5000лек логотип өсөн ул бик һәйбәт бүләк. Алина Гайсина безнең даими тыңласуыбыз булып чыкты бүгенге көндә. Космонавтар көнен нисек үткәрдең дип сораган. почти космонавтар мак. Айга зуп кайттыңмы? Осам дип елларым. Осам. Минусам. Ысында Минусам дигән йыры бик нык популяр булып китте. Был йырды һиңа кем язды? Был миннән һорау булыр. Был йырды мин үзем иҗаттым. Үзең иҗат иттең. Ие. Аха. Нинән куркаһың дигән? Куркамын. Уйлаган юк. Нишләптер онтырла. Был логотип торганда язган егет. Мин конкурста катнашам дип. Тимәк, сында менә күзәтеп барыгыз минең Инстаграмда, ВКонтакте сайтында, шәхси битемдә, диварында. Тиздә мәгълүмат буласак, моның турында конкурста без игълан итәсәкбез һәм мөгаен гына күзәтеп барһагыз, кызыксынасагыз, һез белмәй калмассагыз. Был конкурс турында. Заһид, һин рэп стилендә башкаручы артист буларак һөйләп үт әле. Рэп стилендәге юнәлештәр речейда кайдан барлыкка килгән һәм Башкортстанда кем беренче булып рэп стилен ярлай башлаган дип һорайдар. Моның турында күп бәхәс итәргә була. Һәр кешенең үз фикере. Күпләрнең Бездә Рөстәм Гизатуллин иң башта башлагандар. Унан алда бәлки тагын бер ел иштә торгайым. Бәлки Рөстәм агам бер вакытта булды микән.
эй малай, кара малай, элемек. Ай, булды. Тик мына хәтерләмәйм, Рөстәм агай мен бер вакытта милли сакалдырак сыктымы. Вот, мәсәлән, сер төркемләр нимәлер речитатив формасында үзләренең иҗатында яздырганын исләйм. Башкортстанда ысынында хип-хоп стилен булдыручылар ул безнең сәсәндәр. Сәсәндәр. Юк, ысынмаганда шулай килеп сыга бит инде. Чөнки элек безнең ата-бабаларыбыз йыенга йыенып Фристайл. Беренчедән булган шул вакытта ук, икенчедән батылдар булган шул вакытта ук. Бу дисциплиналар бездә беренчелек барлыкка килгән һәм шуга ул безнең халкыбызга хас юнәлеш музыка өлкәсендә. Заһид, бuna без синең белән күпме генә күпме Әйткәндәй, айрым бил шул ук хамаклау. Ысын. Шулай килеп сыга инде. Заһид, бuna без синең беренче һуңгы клибың турында, һуңгы түгел, ничегрәк дөресрәк әйтергә? Белмәйм. Һуңгы сыккан клибың. Яңы. Яңы сыккан клибыңның йырын тыңлап үтәйек. Әйдә тыңлайык. Хөрмәтле дуслар, без 1-2 минуттан төвәл 3 минуттан кире һезгә кушылырбыз. Сәламнәрегезне, котлауларыгызны көтеп калабыз. 8-9-19-17-96-41 хандары буенча көтәбез сезнең һорауларыгызны. Бәйләнеш тәсилләрендә иң кызыклы һорауга Ватан интернет радиоһы Россия 1 телеканалы бүләк әзерләгән. Һорауыгызны көтеп калабыз. Yanımdamı hin, alızda bulgan sakta, uydarın dikinde, hıyalın bizden hakta. Minning altının, buluşmam hissiyatqa, irkelen hıyın, koyaş köpten bit batkan, hiniştəhin minning. Duygulardı hüdhid, duyahın hislerim yatılgan ular yüzde, kuzde, yaratam tepetüdü, şuğa her sak kurdum artık, buldu kendim uydum. Buldu haramlı, hazır indi anlanım. Yüzlerini şıbırlay, bәхетле кешеләргә кайсагы илай, нисек ут менән һыудан күзгә алып булмай, һиңәлә мөгъҗизәм хокланып тоелмай, сихрила тылсымлыла һинең матурлык, һиңә гашык булырга кайдан таптым һуң батырлык, үкенергә урын юк, драматик бәхет яши, минең хисләр ифатлар, минең бәхетле кеше. Төшләремдә тик һине көтәм, мин һине генә күңелемдә тик һине йөртәм, һин генә төшләремдә тик һине көтәм, мин һине генә күңелемдә тик һине йөртәм, һин генә. Алынган хыялдарды оялам әйтергә, безнең киләсәккә улар һалынган хәтергә, максат тыла ямелә килүендең был ергә, үтәйек тормышта мәңгелеккә бергә, бәхетле булыр өсөн ялмыш бирер дәрестәр, мөхәббәт җимеше иншаллах тыуыр бәпестәр, уларны үстерербез, тәрбияләрбез, якларбыз, тормыш мәгънәһен икәү шунда асыкларбыз, булырса хыу сактар, еңелдән дә булмас, бер нәмәгә ышанам, безнең һөйгә улымас, сиктәрде тыңламай, ышанһаң тик миңә, һәр көн еңүемде багышлармын тик һиңә, ишетәм инде хыялдар алыпка әйтәләр, гашыктар бергә булһа йолдызларга әйтәләр, хәзер оялма, миңә бир кулыңды, артабанғы юнәлеште, үрһәтәм юлыңды. Мөхәббәтемнең сихри сере, язмышымдың иң бәхетле үре, уйдарымда мин һине йөртәм, йөрәгемде һинең өсөн үтәм, төшләремдә тик һине көтәм, мин һине генә күңелемдә
Hürmetli Rəfli Radio. Сезнең белән халыгыз. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле достар, кемдер яңгына безгә килеп кушылган, һез Ватан Лайф тапшыруын тыңлайгыз. Бүген бездә кунакта Башкорт эстрадаһының иң төкә рэперы MC Баш. Югалып китте тагыла. Рәхмәт, данлай да куяһым бигрәк. Хөрмәтле достар, без инде Ватан Лайф программаһы туры эфирдә эшләй. Безнең WhatsApp хандары 919 617 96 41. Иң кызыклы һорауга Ватан интернет радиоһы Россия 1 телеканалы һезгә бүләк әзерләгән һорауларыгызны без көтеп калабыз. Әлеге мәлдә был йырды тыңлап үткәндән соң безгә һораулар килгән. Хәерле кис, буласак катыныңды нисек күз алдыңа килтерәһең дип бездән Гөлнур Солтанбаева һораган. Нимәкәй? Хасан сыкты мин монда һорауымды укылтырып, һине ишетми калдым, гафу ит. Аха. Хәерле кис, буласак катыныңды нисек күз алдыңа килтерәһең дип бездән Күзем менән күз алдыма китерәм. Ысынында мине гашык иткән, мине хөрмәт иткән. Hello, акыллы, фәһемле, шаян, тогры, гаилә дип янып торган, дөньядагы иң яхшы әсәй, иң яхшы катын булырга хыялланган. Катын-кыз минең кәләш булса ала бирә. Оха, мына явапты алдыгыздыр дип уйлыйм, кызлар. Ишеттегезме? Кызың бармы? Телецентр кылым юк дип әйтәң, менә куркынычтыр. Бар. Юк, инең нишләптер, ниндәйдер инең ассоциация телецентрман нисектер икенчеләй булып сыкты. Бәлки элек шулай булгандыр, хәзер андай. MC машина сургыт. 1-0. MC машина сургытта китеп калабыз дигән. Мин үзе икенчегә бурып ярдәм итте, Челябинскига кил концерт менән дигән. Һәр иң шәп егетләр, супер дип язганнар. Буның рәхмәт зур итеп торып айдар. Так, MC Баш телефонынан айырылмай. MC Баш телефонынан айырылмай. Чөнки мин бында ла бәлки кызыклы бер һорау булыр дип карап торам. Егетләр, сәлам, әйдәгез, Гүзәлия Ильясова әйтик, мин уны нык итеп торып яратам. Илмир Ильясов Гүзәлияны нык итеп торып ярата. Ничә байта? Нишләп булай та? Күңеле булгандыр дип уйлыйм. Ильяс? Ильяс, әйе. Ильяс Гүзәлияны. Илмир Ильясов. Илмир Ильясов? Әйе, Гүзәлия Ильясовны нык итеп торып ярата. Илмир Ильясов, Гүзәлия Ильясова һине нык итеп торып ярата, белдеңме? Аңларыгызмы? Егетләр, сәлам, әйдәгез. Моны укыным. Уңыштар һиңә киләсәк иҗатыңда яңа йырдар менән куандырып тор дип безгә Гөлгинә Кәекбаева яза. Амин, рәхмәт. Хәерле кис, пенсияга сыккансы рэп укыясакһыңмы дип һорагандар. Әйдәгез бәхәсләшәйек, укыясакмы алар. Укыясакмы? Миңа әйтә торганнар. Ысын шулай буласакмы, ысын шулай булмаysакмы дигән күп. Әлбәттә, күңелдән минең һәр вакыт үземне уратып алган дөньяга, замандаштарыма һәр вакыт әйтер хүзем буласак, фикерем буласак, һәм мин аны һәр вакыт yetkilib торсакмы алар киләсәктә лә. Аңлашылды. Банда безгә Виталий Дмитриев яза. Молодцы, пойду смотреть дальше трансляцию ВКонтакте. Привет из Стерлитамака дип язган. Стәрләр, сәлам. Әйткәндә, Стерлитамакта мин хәтта хагындым, яшьтер үпкәләмәгән. Әлеге вакытта мин концерт белән килерлек, майдансык площадка дип әйтик, русча әйткәндә, тура килгән юк. Шуга Алла бирһә, бая әйтеп үттем, кабатларым яңа программаны әзерләгәс. Әлбәттә, киләсәкмен. Һәргә һәм концертны куясакмын. Был катын турындалар дип уйлыйм. Озак эзләрһең инде ундай шарттар менән дип безгә Илфат Шаймөхәмәтов язган. Катынды, ми катындыр дип уйлыйм сөнки. Бәлки карарбыз, нык озак булмас. Әүдәге тугры була алаһыгын дип бездән сорагандар. Әлбәттә. Был беренче шарттыр, ул кәләш алгас, иң беренче шарт ул тугрылыктыр дип уйлыйм. Алла бирһә, иншалла. Әбиелдәр безгә кайнар сәлам yetkерән, Нәркәс Мөхәммәдиярова. Сәлам. Это Был татарча репортаж. Был татарча репортаж түгел, был башкортча. Сәлам егетләр, дип безгә Фәнзил Даутов яза. Магнитогорск башкортларына сәламнәрегезне yetkерһәгез бик һәйбәт булыр ине. Магнит башкортлары кайнар сәлам. Һәм дә малаем Фиданга һәм кызым Гөлдәргә тигән. Фидан һәм Гөлдәр, һезгә кайнар сәлам бездән һәм атайгыздан.
Аха. Татарстандан бізге кайнар сәламдарын еткерелер. Сәлам инердән тип безгә Гөлнара Сәгадәтова яза. Так, киттек артабан. Безгә монда сәламдар еткерелер. Белореттан, Йен Сураннан, йырдарыгыз. Йырыгыз бик матур тип язгандар. Сәлам Йен Сураннан тип еткергәннәр. Һәм дә инде без күз салып үтәбез WhatsApp-ка, чөнки безгә WhatsApp андарына һораулар килгән. МС Баш псевдонимы русча әйткәндә нимәне аңлата? Нишләп шулай атырга булдың? Примитив һорау? Примитив һорау сында кайбер төшенсәләр икенче телгә тәрҗемә ителмәй. Сында МС бөтәләр беләләр, нимкән ул инглиз телендә мастеров церемонии дигән алынган. Кыскартылып аббревиатураһы МС Баш, ул мин башкорт дигән аңлата. Баш бүреп, Беренче башлаусы мөһим һәм төрле синонимдар ошо ук псевдонимның исенә инә. Бында тагы һорау килгән, хәерле көн. Һин үзеңә пародиялар. Һин пародияларга нисек карайсың? Үзеңә карата. Шәһит Хаматов һине нык матур оста итеп торып һәм яратып үсекләй. Бик тә аңа карайм я. Ул тик куандыра, ул һине көлдерә, ул шаян кешеләр һәр вакытта Гомумән, әгәр дә ошаны миңа. Гомумән, һинең әгәр дә әйткәндә персонаңа шундай внимание русча әйткәндә игътибар булганда, бу бик һәйбәттер дип уйлыйм. Чөнки һин трендта, чөнки һинең турында онытмагандар, һине турында истәйләр дигәндә генә аңлатылыр дип уйлыйм. Китаптар укыйыңмы икән? МС Баш, укыһаң инде китаптар укыйң дип һорагандар. Мин тота килеп бер ай зур китапты алып, адан аттым укып үткән кеше түгел. Ул ундай мин була торгайным студент елдарында, була торгайным мәктәп елдарында, һуңгы вакытта мин бәлки кыскарак хикәяләргә килеп төртел һәм текәл һәм шуларда укып үтәм. Һәм төрле бүгенге көндә мотивациягә язылган төрле шул хикәя кешенең иҗатын укыйм. Аңлашылды, Заһит агай. Без бер яндә дөресрәге мөнасиптан, ошондай талантлы кешебез булганлыга нык куанабыз, горурланабыз. МС Баш менән авылдаш дип горурланабыз дигән. Ябайлылыгызга, ихлас булуыгызга зур рәхмәт. Ни тиһәк тә без бит бер яндәр дигән. Зур рәхмәт. Ысын Мин үзем нисек горурланганымды белһәгез инде. Чөнки безнең иске мөнасип авылында кем булганы бар. Улар бөтә хокланып кайттылар. Бик хузур табигатьле, матур табигатьле урында урынлашкан безнең авыл. Кешеләр шулай табигатьне күрә, үзләре һәркем алсак, матур күңелле кешеләр яшәй. Һәм мин бик шатмын ошондай авылда дөньяга килгәнемә. Бик хузур табигатьле иске мөнасип авылында. Без аны кыскасы хард дип йөртәбез. Аңлашылды. Буласак кәләш турында белдек, балалар турында уйланганың бармы дигән? Бар. Нисә бала теләренең? Мин кәләшнең күпме хәл итә шунысы теләрен. Бу һорауды безгә Гөлфия Сургут калаһыннан җибәргән. Аллага шөкер, безгә сәламдар, һораулар килеп кенә тора. Һинең үзеңдәкләр юкмы бер шундай? Бу пор миңа куя торган бер. Я, Каты һораулар. Мин гомумән башкорт тыңлаучылар өчен эшләйм бит. Мин үземнең һорауларымды калдырып торам да була. Чөнки Заһит агай, интернатта укыган сактарыңды хагындыңмы? Ниндәй кызык хәлдәр һөйләп үтәле, пожалуйста, дигән. Зинһар. Үзе бер мөгъҗизәле урын, мөгъҗизәле елдар, чөнки кем сынында ул гимназия булганмы, лицей, интернат булганмы? Нахин шуны була укыган. Интернатта яшәнең. Ул бит үзе бер зур тарих. Онда әлбәттә төрле кызыклы хәлләр булып торды. Икенче ил дип әйтәм, мин дөресрәк булыр. Үзе бер дөнья. Нимә кәефләргә кәһәгә. Мәсәлән, мин интернаттан көн һайын касып сыга торгайным. Сәгать 11 тулгаста үзенең койкага бер каверды, бер халам үзем хәмә итеп, мин йоклайм. Бул инде
ысында нык бәйләнгән бер ночной воспитатель тәрбиясе, түнге тәрбиясе булган хәлгә генә. Ысында бөтенләй белә торганнар. Минем Аллага шөкер интернатта укыган авторитет яхшы гына ине. Бөтә яклап интернаттың данын шунда ук мин күтәреп йөргән кеше. Һәм мин касып сыгала, кайда баргандыгын белмәйдем. Мин сынында самоподготовка был дәрес әзерләү вакытында 4-тән 7-гә тиклем мин мәктәптең бер тәдриһен исяктан асык калдырып торган. Исяктан асык калдырам һәм төнге 11дә сыгып китеп, интернаттан форчка аша һикереп, тегендә ипләп кенә барып, был охранник ултырмаган якта, икенче ягысында шуны барып шым гына инәм дә, спортзалдың бүтән аскыстары миндә була торган. Алам шуны. Булай торган ярыма каватламагыз, моны каватларга ярамай. Мәктәпкә инәм, спортзалга инәм. Иң төпке бүлмәлә сейфта, бу вакытта бик кыйбатлы булган музыкаль центр утырайны. Мин уны алам һәм 3нче этажга иң төптәге бүлмәгә барып, шуны шулай ук аскысы була торган асып, иң мөешкә барып утырып, лабораторияга барып мин шунда 11дән алып 1гә тиклем дискотека Күстәнәс, Дүндүтер атылганда, яки Ритаим күп популяр башкорт Юлдаш радиондагы тапшырулардан иң сыккан иң яңы хиттарды шунда яздырып ала торам кассетага. Һәм безнең мәктәптең дискотекаһында иң тиккә диджей булып шуны укый булды. Тимакин иң беренче диджей булган. Иң башта шундай неймен. Башкорт яңы йырдарын мин шул вакытта үземнең мәктәптә укыган, бергә укыган дусларга, классташларга булһын, башка классларга җиткерергә теләкмен яна торган. Һәм шул ук юл мен кире кайтып, сәгать 1-2 сәгатьләрдә форчкан һикереп инеп ятып йоклап китә торган. Бик һәйбәт. Әлбиттә, был турында әгәр дә без Белорет калаһындагы лицей интернаттан тыңлап ултыралар икән, әйтеп куйды бит инде, бер вакытта шулай итеп эшләмәгән. Һезнең әлеге мәлдә телефондарыгыз бар, телефондан тыңлайлыгыз дип. Ата-әсәң һинең йырдарыңды йырлап ебәргәндәре бармы? Һинең иҗатыңа нисек карайлар дигән. Булар хүзләренә кулак калалар, көйенә әлбиттә, шулай да йырламайдар. Радик Юлъякшин менән яңа йырдар сыгарга уйлар юкмы дип аргандар? Алла бирһә, мөмкин булмаган нәмә юк, шуга юк дип әйтә алмыйм. Алла бирһә, киләчәктә булыр, иштирһез мугаен гына һәм бу безнең башкорт эстрадасына күптән көтелгән хәлдер. Мугаен гына безнең тыңлаучылар куаныр, бәхетле булыр. Йырлай белмәһәң нимә эшләренең? Мин бик нык итеп торып, шул ук математиканы ярата, геометрия, физика, мин бәлки физика буйлап киткән буларым. Бәлки бер тарих фәннәре доктор булып, тарих турында үзебезнең тарихты өйрәнү буенча шөгыльләнерим һәм моны халыкка әйткән буенча булышырым. Бәлки мин шул ук экономиканы яратам, хандарды яраткас битендә. Бер вакытта бер экономист булып та Булыр инең. Бәлки. Аңлашылды. Хайбулла районы Абубакир авылында 30 июнь һаумыгыз авылдаштар. Килеп сыгыгыз концерт менән зинһар өчен безгә Дина яда. Дина, әгәр дә оештыручыларга һезнең оештыручылар белән бәйләнешегез бар икән, алдан уларга сыгыгыз, өндәшегез. Без әлбиттә Авыл хакимиятенә әйтергә кирәк. Хакимиятенә әйтегез, үзегезнең тәкъдимнәрегезне җиткерегез һәм шул вакытта улар безгә сыгһалар, Алла бирһә, без рәхәтләнеп килеп безгә үзебезнең концертыбызны куясакбыз. Инде бәйләнешкә сыгу өчен Instagramда минең шәхси битемдә шулай шапкаһында язылган, кайда шылтыратырга, кемне һөйләшергә һәм табып була инде. Ничек бәйләнешкә сыгырга. Бәйләнешкә сыга алаһыгыз. Иң мөһиме бу дөньяда һинең өчен нимә дип карагандар? Иң мөһиме бу хакта нык уйланган юк ысында. Иң мөһиме вакыт белән бергә атлау һәм ошо үзең менән бергә яшәгән замандашларың белән бер тулкында булып, уларны яхшылыкка әйдәү, яхшылыктар кылу, дөньяда булган гаделһезлеккә каршы көрәшүдә бер вакытта туктатмау. Ышанырга, ошога гадел булырга, гаделлек иңүгә ышануга, иманлы булырга. Шулайдыр. Бик йөкмәтле
Һорау булды. Явап булды дип әйтәм, дөресрәк булыр. Әле концертыңның исеме миңа 18 дип атала. 18 тулгас концертыңды нимә дип атарһың дип сорагандар. Ысынында МС башка 18 ул сыйылган һәм миңа 18 түгел дип атала уже быелгы концерт. Чөнки минем туган көнем 29 март булды һәм аңлавыса уже 18 түгел. Шуга ни уже все әйттем, лимит бетте 18 түгел. Рус телендә йырларга рәтең, уйниятың бармы дип сорагандар. Ысынында мин экспериментировать карга әзермен. Күптән бу турында уйлаганым бар һәм бәлки бер касан ишетергә. Һине Сибайдала көтәләр. Сәлам эфир Заһид башка башкорт рэп башкарусына нисек карайһың дигән. Башка башкорт рэп башкарусына Башкарусыларына. Нисек карыга миңа? Әлбиттә ыңгай. Мин бит 4 тапкыр баш бармак хип-хоп фестивален башкорт телендә үткәрдем. Мин һәр вакыт уларга ярдәм кулы худырга әзермен, әлелә һәм уларга ярдәм кулы биреп тордым. Ошо фестивальләрдә һәм минем концертларда яшь беренче адымдар эшләүче егетләр бүген көндәлек күптәр иҗат итә. Һәм бу минем уйлавымча мин башкорт эстрадасында башкорт рэпы өчен эшләгән бәлки бу һала хезмәтем дип уйлыйм. Һәм бик шатмын егетләр шулай дәртләнеп бер тулкында булып ошо юнәлештә хайлап иҗат иткәннәрне. Быел урада тутырга ниятең бармы дип сорыйлар. Нияттәремдә әйтмәскә инде, но ысынында бар. Быел тутырга ине. Алла бирә. Тагыла бында шәхси тормыш турында бара. Эмси баш иң удайлы, иң истә калган йөргән кызың турында һөйләп үт әле дигәннәр. Юк, ысында бик кызыклы. Ысынында бик удайлы итеп ике кызык хәмән. Исемдәре кем? Баны мин сорамаганмын. Миңа алай дип карама. Уже Name. Сер булып калды. Анжелика, наверное. Иң одага әлегә йөргән кызыкай Анжелика, наверное. Элекке. Һез аның менән дусмы әлеге мәлдә? Әлеге вакытта тик дустарбыз. Аралашып торабыз, дустарса. Тимәк, егет менән кыз арасында дус булып калырга була. Була. Ысынмы, юкмы? Буны мин, конечно, ышанып китмәйм. Ышанма. Иҗат шәхси тормышка нинди үзгәрешләр индердеме һуңгы арала? Иҗат шәхси тормышка. Или шәхси тормыш иҗаткам. Юк. Минем иҗатым шәхси тормышка. Ай. Тип йырлап миллион эшләрем юкмы? Ай. Иҗат сында әйтермен мин һуңгы мин киресенчә һорауга җавап бирәм. Чөнки мин әйттем бит бая башта төрле үземә карата анализ, үзем тикшереп дигән төрлесе уйланып үземнең фәлсәфәви фикер йөртүемне үзгәртеп, бәлки аны тулландырып һуңгы вакытта күп кенә яңа йырлар иҗат иттем. Әлеге вакытта ошо йырларга аранжировкалар эшләү өстендәбез. Һәм уларны тиздән кешеләр ишетер. Һәм ниндәй дөньялар, ниндәй хисләрмен, ниндәй уйдан белән яшәгәнемне аңлардар һәм минем белән шулай үзләрен бер тулкында дип табышлар күп кенә булыр дип уйлыйм. Чөнки бу йырларым минем буга тикмәгә булган иҗатымдан аерылалар. Мин күптән әйтәйне буның турында һәм тиздән генә әдрәк кенә була, бәлки шундай сюрприз белән куандырырга дип ниятләнеп йөрим. Касан адакы тапкыр Иланың алтын балык тотаң ниндәй желание загадать тернең дигән. Ысынында мин теге шуны белмәйм. Нескә күңел тәрбияләгәндер, бәлки мин хәтта Instagram'da карап утырганда лентаны мәсәлән, яки башка YouTube'да булһынмы, берәй шундай бәлки генә була, ягымлы гына добрый историялар була бит. Шуларда карап та күздән яшь килеп саң хәйбәндә асында. Чөнки мин кеше өчен белмәйм, янып торган башкаларга карап, шул
кайбиринде ушулай боло ала коя. Киного караганда балки. Шуга касан Неска көңілді кіші демек. касан ундай булганы хуңга тапкыр айта алмайм. Балки бул бүгүн иртенсек булгандыр. Иртенсек Инстаграм лентаһын карап отырган. О, бында политика кетті. Ен Путин яқлым әлі Путинға қаршымы деп барағандар. Бик шында мұна тілейінің бет. Шана кылмы, юкмы? Каршы булдым, ыңгай булдым менә. Ул мине барыр белмәй әлегә. Ул минең мин аның менән танышкас, мин аның менән үзеннән ошай күрешеп һөйләшкәс, киләсәктә алла бирә. Шуннан һезгә ошо хоравылга җавап бирәм. Эй, елмайып көлүең миңа бик охшай дип бер кызык аяды. Ижади уңыштар теләйһең. Рәхмәт. Так, бер янга килеп клип төшерергә уй юкмы дип Райдар. Касан ана тапкыр тукмалың дигәндер. Аха, мин аның күрмәй ултырам да, кайдан? Өстәрәк. Алина Гайсина яда күрмәй калган. Касан адакы тапкыр тукмалдың, касан? Төрле хәбәрләр була. Кстати, концертта бер әйтәләр мин адак ул хәбәр бар бит, МС баш тукмаганда дигән. Ишеткәнем булды. Кызык ул асында кара пиар, пиар. Бәлки хуңга тапкыр тукмалуым ул сәнгать училищесында укыган сакта. Беренче курста? Юк, беренче курста түгел, ул вакытта мин 2лә булганмындыр. Юк, бәлки унан хунда даже булган. Өстә, наверное. Рекорд минең рекорд шундай, достар. Кызык та кылганыз да мин 5 минут эчендә 2 талпанан тукмалдым. Ысын әйтәм, 5 минут эчендә 2. Берендә 10 кеше ине бит. Икенчесендә 5 кеше ине. Вот. 5 минут эчендә. Юк, нисек калай килеп сыктым. Беренчесеннән тукмалап ятып кире торып, бер-икенә сала башлагайным уже. Сак кына яшьрәк егетләр бул электеме. Бикән салган булар куркышып, нисектер каса башланлар. Икәү бер каскан шуларның артынан йөгереп барам хәзер. Хәзер йөгереп барам да Салат Илафиянан бүгеннең каршыгынан юл аша китеп барам. Аксакова аша үтеп барайын, бер машина борылып килеп, мен төкөй язган тегеләргә матурган әйтеп, уртансы бармакты күрәттем. Шуан 5 егет биталар мен килеп сыктылар да мине. Хәзер кенә бит ашлар катырак була дип күрһәттеләр да. Һәм мин шунда юлның ситендә ултырып калдым. Менә бер кадәр һөйләгәнем юк инде. Ватанда һөйләнем. Тапкыр ватанда. Бер янда Мин бит райп. Мин шунда тукмалар, мин тире калдым. Теге. Минең Мин айтканы булдым. 5 минут эчендә китеп. 5 минут эчендә 2 тапкыр тукмалганым юк инде. Кызылтаң егеттеринен күп сәлам, ижади уңыштар теләйбез дип безгә дәләр. Кызылтаңдар сәлам, бул безнең минең бар төрле чаттар WhatsApp'та. Шунда иң әүзем язышкан, бәләкәй генә булуына карамастан иң әүзем язышкан төркем ул Кызылтаңдар. Кайнар сәлам. Кайнар сәлам Кызылтаңдарга. Мына тагыла һорауга кире әйләнеп кайтам, бер янда клип төшерергә уйлайһыңмы? Беренә мин уже клип төшергән бар. Безнең авыл дигән йырга. Һәм кызганска каршы нисектер кадрлар югалып, без уны адагына алып барып китә алманык, монтажлый алманык. Монтажлап халыкка yetkir алманык. Но шуга карамастан, Алла бирһә, мин бул йырды яңырткым килә. Чөнки ул шундай күңелле, дәртле итеп язылган. Минең үземә охшай, шаян формалы язылган. Һәм шунлыктан мин аны таң кабатлап яңыртып ядырым килә. Шул вакытта бәлки Алла бирһә, Бөрьян районында матур итеп килеп төшерү. Аха. Аңлашылды. Кызганычка каршы безнең вакыт әз генә калды. Заһид, безгә иң беренче әйдәгез без һинең яңа йырдарыңның береһе тик ниңәләрдә тыңлап үтәйек. Һәм йыр йырлаган сакта иң кызыклы һорауга без инде сакыру кагыды бүләк итәбез. Россия 1 телеканалы, Ватан интернет. Так, хәзер бүтән тагын бер кабатлайм тиз генә. 18 апрель Беларусь калганда дискотекалар. Юк, безнең вакыт буласак. Иши буласак, Всё. Без әле йырдан һуң кем еңүче булган? Юк, мин нимәгә әйткән килгән, әгәр дә билдерелгән еңүче шул калларның берендә икән, димәк ул шунда концертка килә ала дип әйтмәкче булган. Аңлашылды. МС баштан да бүләк буласак. Россия 1 телеканалыннан, Шул Ватан интернет радионан һәм махсус бүләк МС баштан
12 Белорет, 19 Сибай, 20 Илке Субхангол, 21 Өфө. Әгәр дә һинең еңүсе итеп табылдың һәм ошоларның беренә иң якын икән, һин шунда концертка килә аласың. Мин һиңа сакыру кагыды бирәм. Киттек. Yüreğin kader yangıdı Tiben bitinde Yaş gibi Yırakta alıp takadır Minen muhabbet yok indi Tekniğeler yine hağımdan Tekniğeler yine aşkımdan Düşlerimde yine evlenmin şaşımdan Tekniğeler yine yokumdan Tekniğeler tekin yokumda Ömrlerimde yine evlenmin uyanlar Selam derim doktordan yeterler Tek minen hin kötmen Höyevde uteller Yine kader indi Sityatlar köteller Muhabbet digeni Şulay uteller Tekniğeler yine hağımdan Tekniğeler yine aşkımdan Düşlerimde yine evlenmin şaşımdan Tekniğeler yine yokumdan Tekniğeler yine yokumdan Ömrlerimde yine evlenmin uyanlar Шулай дип, хөрмәтле дуслар, без MC Баштың тик ниңәләр дигән ярын тыңлап үттек, һәм дә инде без еңүселене билдәләргә тиешбез, Заһид. Мин уйлыйм, Рәсәй бер телеканалы Ватан интернет радиоһыннан булган бүләкте, һинең шәхси тормышың турында кызыккан кешегә бирергә уйлыйм. Ул да булһа һинең беренче мөхәббәтең кем булды? Һин беренче тапкыр 9 класста үбештем дип әйттең. Икәнен белдек. Һәм дә инде шул кеше безгә язды, иң одайлы һинең мөнәсәбәтең. Минем шәхси тормышымда кызыккан. Шәхси тормышы кызыккан егеткә без ошындай бүләк Или кызыкай. егет ине. Ох. Куркыныс булды. Бигрәк куркыныс. Рәхмәт минең өчен мине хәстәрләгәнегез. Хәстәрләгәнегез өчен. Һезгә Рәсәй бер телеканалыннан, Ватан радиоһынан ошындай сакыру кагыды кинога. Ике кешелек. Һеҙҙе ысын күңелдән кайнар котлайбыҙ һәм Мин үҙемә оҡшаған һорау, әлбиттә менә яң көлдөрҙө бит инде һуңғы кем булды әле ул һуңғы һорауҙы уҡы Алина Гайсина еңеүсе итеп табам һәм әлбиттә ул бәйләнешкә сыҡһа ҡайҙан икән? Ҡайҙан? Өфө яҙылған. Өфө. Алинаға мин тагдан Өфөлә концертҡа саҡырыу ҡағыҙы бирәсәкмен. Алла бирһә, Инстаграмда директкә яҙһағыҙ, мин һеҙгә аңлатырмын ҡайҙан, кемдән, ҡасан, нисек алып буласағын. Инстаграмда миңә яҙылығыҙ. Яҙылмаған булһа, әйткәндәй, Алина иң күп һорау биреүсе булды беҙҙең тура эфирҙа. Шуға мин әҙерәк кенә ҡағиҙәләрҙе үҙгәртеп, икенсе саҡырыу ҡағыҙын киноға 2 кешелек
сертификатты Алина Гайсинага бүләк итәм. Алина, һеҙҙе ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Алина, һеҙ үҙегеҙҙең саҡырыуығыҙҙы килеп алаһығыҙ Телеүҙәктән, Ғафури урамы 9, кәсер 1. Ә беҙ, хөрмәтле дуҫтар, һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Ҙур рәхмәт беҙҙең менән булғанығыҙ өсөн һәм һүҙ һиңә. Ҙур рәхмәт, Фатих, саҡырыуыңа. Ҙур рәхмәт беҙҙең менән бергә эфирҙа булған бөтә дуҫтарға. Һеҙҙе ҡыҙыҡһындырған һорауҙарға моғайын тулы яуап бирергә тырышҡан моғайын килеп сыҡҡандар тип уйлайым. Һәм әлбиттә минең ижадымда яңы ижад емештәрен, яңы йырҙарҙы ишеткегеҙ килһә, Алла бирһә, 21 апрель Өфө уттарында клуб 11-дә үтәсәк концертыма саҡырам бөтәгеҙле. Шулай уҡ 18 Белоретта, 19 Белоретта элекке рай, әлеге ваҡытта Б52 тип аталыусы клубта көтәм. 19 Сибайҙа балалар ижад үҙәгендә, Алла бирһә, 19 сәғәттә. Һәм Субханалда Хазина кафеһында 23 сәғәттә һеҙҙе көтөп ҡалам. Шулай уҡ клуб 11-дә әйттем бит инде, йыла буйынса туған көнгә бағышланған пати буласаҡ, күңелле буласаҡ, килегеҙ, күңел асығыҙ беҙҙең менән бергә булығыҙ. Килегеҙ, күңел асығыҙ һәм дә инде гел беҙҙең менән ҡалығыҙ. Ватан Лайф тапшырыуы ошоноң менән тамамлана. Беҙҙе һәр шаршамбы һәм йома 21 сәғәттә тыңлағыҙ һәм бергә ҡалайыҡ. Ҙур рәхмәт бергә булғанығыҙ өсөн. Һау булығыҙ. Мин диджей Фатих. Һәр шаршамбы һәм йома 21 сәғәттә Ватан Лайф тапшырыуында көтөп ҡалам. Үҙегеҙҙең һорауҙарығыҙҙы тура эфирҙа бирә алаһығыҙ. Ватан радиоһында осрашҡанға тиклем. Һеҙ Ватан интернет радиоһын тыңлайһығыҙ. Ватан интернет радиоһы тыңла бейе сәләмеңде еткән. Рухлы заманса дәртле. Ватан радиоһы тәҡдим итә. Иң популяр һәм эҫе хиттар тәүлек әйләнәһенә.